İsənlərmisiz, sağlarmısız dostlar? Efirdə muzikal qoyma hit paradı həm min Gülnaz Səfərova. Əgər siz bütün dərsədən biraz yol itib, muzikal pauzuğa toxtalıb alırğa əzir bulsağız, biz başlayırıq. Bugün biz jırçılarının jırlarını tınqav bilə bir rəddən, onlarının kliplarına da күзәтү ясарбыз. Qaysı jırçının klibində irin, tuğanın yeysə dostun көрергә буласың. Һәм гомумән klipdə күренеп алган төп рольләрне кем башкарганын сезгә мин сөйләрмен. Bu adnada hit paradını açıp jibərüşü jırşı Irke gümümən kliplarında tuğanların күрсәтүгә qarşı. Күпләр аның Qoрлыгачта хәбәрем юк жырына төшерелгән клибында үз балалары катнаша дип уйлап ялгыша. Иркенең бары тик бер генә кызы, Айсылу гына бар диюгә карамастан, клиптагы балалар игезәкләр барыбер аныкы. Үзенә ошаганнар. Ул бары тик бу фактны яшерә дип әйтүчеләр дә бар. Ышаныгыз сүземә, сез ялгышасыз. Ә менә клиптагы ире ролен чынлап та Иркенең үз хәләл җифете башкара. Әмма дә ләкин бүген хит парад кысаларында без аның башка җырын тыңлап китәрбез. Үткәннәргә хаты белән Ирке 15-нче. Күңел ялай, кыйгак килеп, киеп казылар ұшып кеткенде, яфрак булып бергә узган көннәр, хәтер юлларына төшкәндә, кичер диеп гырур башым иеп, үткәннәргә хатлар язаман, син дә сөеп кичерерсең диеп, очрашуны көтеп каламан. Синсез яшим, сине генә уйлап, хисләремне бәйләп төенеләп, җаным ялай, синнән гафу сорый, хәер сорый гүя дил беләп, кичер диеп гырур башым иеп, үткәннәргә хатлар язаман, син дә сөеп кичерерсең диеп, очрашуны көтеп каламан. Бәлки юкка өметләнеп, үз-үземне алдым юатам. Беләсеңме, иркән беләсеңме, мин хәзердә сине яратам. Кичер диеп гырур башым иеп, үткәннәрдә хатлар язаман, син дә сөеп кичерерсең диеп, очрашуны көтеп каламан.
Бу атнада хит-парадка килеп кергән тагын бер җырчы Эльмира Сулейманова. Ул да нәкъ иркә кебек үзенең Йолдыз җиде бүләккә исемле җырына төшерелгән клибында ире Дмитрийны күрсәтеп алды. Шунысы кызык. Ире башта әлеге клипта төшәргә каршы булган, әмма ләкин Эльмира алайса инде бүтән ират белән үбешергә туры килә дип әйтүгә, ул ничарадан бичара ризалашкан. Шунысын да әйтеп китим. Клипта төшү аңа соңыннан хәтта ошап киткән. Әлеге клипны исегезгә төшерергә теләсәгез, интернетка кирип карагыз. Ә без хит-парадта Эльмираның яңа җырын тыңлап китик. Yatlar bilen şualvan Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanarılık Yatlar bilen şualvan Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanarılık Siyem demek gerek tügel Tüsü oğan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem demek gerek tügel Tüsü oğan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula Digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerde şavlap turgan suyu dünyam tın kaldı Sina digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerde şavlap turgan suyu dünyam tın kaldı Siyem demek gerek tügel Tüsü oğan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem demek gerek tügel Tüsü oğan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Şatlan eli, suyun eli Unut elimin barın Azat idem suyumdan Sina ne gerek tağın Şatlan eli, suyun eli Unut elimin barın Azat idem suyumdan Sina ne gerek tağın Siyem demek gerek tügel Tüsü oğan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem demek gerek tügel Tüsü oğan siyüven Nige gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Gerek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Хит-парадның 13-нче урынында безне Ринат Рахматуллин каршы ала. Әгәр Рахматуллинның туганнарының бер өлеше белән танышырга теләсәгез, клипларын игътибар белән күзәтегез. Мәсәлән, Кортай мәле әнкәй җырына төшерелгән клибында төп рольне аның әнисе Нурия башкара. Ә яшьлегем артта кала дигәнендә кичкенә кызы Регинаны күреп була. Ә хәзер хит-парадта күрсәтеләчәк клибында аның бер дустын да, туганын да күрә алмассыз. Әлеге клип Башкортстан якларында Башкортстан артистлары катнашында төшерелгән. Рәхим итеп карагыз.
Yazgansın bu turmuşni kim kitabın okugan Birevler yaşı görületi kimlerdir artta kalgan Kimgedir birgen barında maturun rahatligin Qaybirleri anlamaylar Nige dip yaşaganin Nigesin turmuş nigesin Tigiz tügel barsına Kişi bir iki yaşami Şuna küngel yarsıyla Bir sen birinde ömrünü Gürletip yaşasınlar Jir yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Yetey bulsaydı turmuşның işteliği Haydi kesret görmüşler Yaşasın güneydi Bu dünyaga barыбызda Qunaqqa gına kilgen Jırlık şayarışır Qalganın Xuday bilgen Nigesin turmuş nigesin Tigiz tügel barsına Kişi bir iki yaşami Şuna küngel yarsıyla Bir sen birinde ömrünü Gürletip yaşasınlar Jir yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Muzikal koyma hit paradın olga taba devam etip Güzel Urazov'a koşuyor. Elbette Güzel Urazov'ның kliplarında siz en birinci şiratda İldar Hakimov'ны şirata alasız. İldar Hakimov'nыкында Güzel Urazov'ны. Hamalarının klipları gün uzun TMTV Totar Muzikal telekanalında eylene. Şunusunu aytып ketik, Totar Muzikal televideniyesi TMTV işli başlauına indi bir yıl vaqt uzып ta ketken. Biz Muzikal koyma hit parады әлеге яш каналны кичкенә генә юбилейы белән тәбриклибез. Һәм Güzel Urazov башкаруындагы җырны бүләк итәбез. Mangkuşken tüzülü sinem Kuk gözlerine Mizgilge de şiklenme Mizgilge de şiklenme Ninim saf hislerime Verdeyi dinimden min Ağlıdır dağlar Tısmiyesine Yok mine dügül Bardik gülle Gitti Allah'ım jırlar Hemmezili büzülüp Siyetırgan güngel Verdeyi dinimden min Ağlıdır dağlar Tısmiyesine Yok mine dügül Bardik gülle Gitti Allah'ım jırlar Hemmezili büzülüp Siyetırgan güngel Yaşmi leşki balığan Kulmege yanıp durgan Minim de yürek yana Minim de yürek yana Çünkü min aşıkısıyam Verdeyi dinimden min Ağlıdır dağlar Tılsımiyesine Yok mine dügül Bardik gülle Gitti Allah'ım jırlar Hemmezülüp büzülüp Siyetırgan güngel Verdeyi dinimden min Ağlıdır dağlar Tılsımiyesine Yok mine dügül Bardik gülle Gitti Allah'ım jırlar Hemmezülüp büzülüp Siyetırgan güngel Aygül Tutaş degan isim estradada әле яңа булмаса да, җырчы кызның нибары бер клибы бар. Эстрададан bir ara югалып алуын Aygül Tutaş Төркиядә яшәве белән аңлата.
Айгөл Туташ әлегә кияүдә түгел, әмма ләкин бер төрек егете аңа инде тәкъдим ясап өлгергән. Ул ризалашкан очракта киләсе клибында кояшлы Төркиянең диңгез ярларын күрергә әзер булыгыз. Әлегә без хит-парад кысаларында "Китә алмассың җанымнан" җырына төшерелгән клибын карап китик. Ут яктысы йөзеңдә, төн карасы күзеңдә, юка җаным китәсең, аңлыйсың бит үзеңдә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам, китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Төнге утлар күрсенә, бер янада бер сүнә, китәсеңме ияреп, шул утларның берсенә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам, китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Үткәләдем төннәргә, арабызга кергәнгә, мине кара төннәрдә калдырасың кемнәргә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам, китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Ут яктысы йөзеңдә, төн карасы күзеңдә, юка җаным китәсең, аңлыйсың бит үзеңдә. Китәсең дип сарылмам, китмә дип тә ялынмам, китсәң дә син янымнан, китә алмассың җанымнан. Хит-парадның беренче унлыгын башлап җибәрүче эссе егетләренең клипларында төшкән туган тумачаларын саный башлаганчы Нияз Валиевны котлап калырга ашыгам. 11 март көнне Нияз 3нче тапкыр әти булды. Яңа туган кызларына алар Ясминә дип исем кушканнар. Шунысын да әйтергә кирәк. Ильясовлар гаиләсе дә Валиевлардан артта калмый. Июльдә алар ала бирсә, икенче балаларының тууын көтә. Клипларына килгәндә Нияз Валиевның улы улы Кәримне "Мәхәббәт ул синең" шикелле җырына төшерелгән клипларында күреп була. Айрат Ильясов та кызы Ралинаны бу клипта катнаштырырга теләгән. Әмма дә ләкин тормыш иптәше Ләйсән Sunagатова каршы төшкән. Менә шундый блокбастер. 10нчы позиция. Әллә нигә үпкәләштек, я ничекләр түзәргә, чылы яқты өйебезгә, керде сыман күләгә, керде сыман күләгә. Күләгәләр, күләгәләр, йөрим бүген үпкәләр, күңелгә дә күләгәләр, куйгалы шул төшкәләр. Күләгәләр, күләгәләр, ник килгәли ачулар, бер дә күләгәсез генә булмый икән яктылар. Үпкәләштек, үпкәләштек, яратсак та өзелеп, телләре безне тыярга, нигә җитми түземлек, нигә җитми түземлек. Күләгәләр, күләгәләр, йөрим бүген үпкәләр, күңелгә дә күләгәләр, куйгалы шул төшкәләр. Күләгәләр, күләгәләр, ник килгәли ачулар, бер дә күләгәсез генә булмый икән яктылар. Әмінә 9нчы позицияны алып торучы җырчы Әлфинә Әзгамованың клипларында төшкән туганнарын санау мәсьәләсе тагын да буталчыграк. Беренчедән, Әлфинә Әзгамова 10 ел эчендә 15 клип төшереп өлгергән. Икенчедән, аның "Тик син" клибында оператор ролен улы Илмир башкарган. Ә яңа клибында исә җырчы Индиваны күрә аласыз. Менә монда башлана да инде буталчык дигәнем. Индиваны Әлфинәнең туганы дип озак сөйләделәр. Әмма ләкин бу хәбәр ялган. Хәзер исә Индива Әлфинә Әзгамованың кечкенә улы Илмир белән очрашып йөри икән дигән сүзләр таралды. Әлфинә апа бу сүзләрне кире кага. Алар бары тик иҗади дуслар. Бергә көйләр язалар, аранжировкалар эшлиләр дип сөйли ул. Киләчәкне кем белгән? Әгәр дә ул минем киленем булып куйса, мин моңа сөенер идем генә ди җырчы. Инде күп сөйләдем, хәзер клибына күчик. Ямли язлар, мин
Flora Talipova isimli jirishimiz ise bu adnada +2 o'rin üstga ko'tarilib, 8-pozitsiyani olib turadi. Flora xonimning hit paradda aylanışı klibi birdan-bir. Ammo lekin bu klibi bilan to'xtalib olirga o'ylamaydi. Mening borlig'i 200 dan ortiq jirim bor, ham shularning birisini baribir-da klip tushirishakman deb planlar qura ol. Aliga Flora xonim o'zining solli konsert programmalari bilan Tataristanni yengli. Аңа уңышлар tilab, hit paradning 8-o'rinini topshirdi. Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очрашты язым башлар. Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очрашты yazmışlar. Senin de yürekte, benim de yürekte, ömürge giderlik sağış var. Senin de yürekte, benim de yürekte, ömürge giderlik sağış var. Қанаты қайрылған yolg'iz ko'z qishqira üzüle көңілім қыларым. Қанаты қайрылған yolg'iz ko'z qishqira üzüle көңілім қыларым. Шулпастай қоңғыра қойларда ердің сен, қойдасың яшілігін юлары. Шулпастай қоңғыра қойларда ердің сен, қойдасың яшілігін юлары. Ирке Эльмира Сулейманова һәм башка җырчылардан аермалы буларак Ләйсән Гимаеваның ире белән таныштырып туру кирәкми. Без аны булай да яхшы беләбез. Әмма ләкин Бәйрәмов Гимаеваның һәр клибында катнаша дип әйтү бер дә дөрес түгел. Ләкин шулай да синең эш клибында төп рольдә Булат һәм әле тумаган кызлары Таңсылу. Әмма инде Җаныкаем Җанашым клибында сез 5-6 яшьлек Таңсылуны һәм Бәйрәмовның еллар бераз үзгәрткән йөзен күрә аласыз. Әмма Ләйсәннең хәзер күрсәтеләчәк клибында аның бернинди туганнары, дуслары да катнашмаган. 7-нче позиция. Яратам мин күзләреңнең карашын, гомер буе карам миңа шулай. Телефоннан җавап биргән тавышын, бөтен җирдән матуррак булгай. Сине миңа биргән Ходай. Сине минем көнем төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсам. Нигә димә сорау бирмә, белә бары күңелгә син булганга сине яратам.
birge şeylep alırga, beruk jırını tınlap yuanırga. Günleşten de sizdirmişe kalırga, senin yanda başım yuğaltırga. Sen de meni yaratkana, sen de benim günüm tünüm, bu suyunum gıyıklığın. Sözler jetmese eğer anlatsam, niga dime sorav verme, belle var ko'ngilgene. Seni bulganga seni yaratam. Ежірші радының ise әліге біргіне клибі да yok. Әмма ләкин ол түсірірлер дейіп үмітләнә. Һәм хатта гүлләрем сені көтә жырына сюжет та уйлап тапқан. Клип ауылда түсірілерге тиеш. Иң башта барысы да матур мәхәббәт тарихынан башланып китә. Аннан соң егет кызны ташлый. Кыз барыбер дә егетне үзенә кире кайтара. Ахырда башка егет белән кала. Мындай Санта Барбараны төшерә калсалар да, бу клипта барыбер Раданың туганнарын күреп булмаячак. Чөнки алар Ирак, Сибир якларында яшиләр икән. Инде хәзер сезне Раданың үзенә бирик. Рөхсәт фәлән сорап тормай, кердең дә йөрәгемә, насыйы суларын сиптең күңелем гөлләренә. Чәчәккә дип бөреләнгәч, каясың сине югалдың, сине булмагач аларга су. Кем сибәр дип уйладым. Кердең дә сине йөрәгемә, сөюктән асалдың. Шул гөлләр чәчәк атканын көтмичә итеп бардың. Кердең дә сине йөрәгемә, сөюктән асалдың. Шул гөлләр чәчәк атканын көтмичә итеп бардың. Өмет тулы гөлләреңне калдырдың яп-ялгыз. Мәхәббәт сөюгә сусап, суларыма гөлләр нассап. Кердең дә сине йөрәгемә, сөюктән асалдың. Шул гөлләр чәчәк атканын көтмичә итеп бардың. Кердең дә сине йөрәгемә, сөюктән асалдың. Шул гөлләр чәчәк атканын көтмичә итеп бардың. Җырчыларның клипларында төшкән кешеләр темасын дәвам итик. Бу атнада хит-парадның беренче бишлеген башлап җибәрүче Ранил Нуриев барлык туганнарын, яраткан сеңелләрен, племянникларын, әти-әнисен бергә туплап, җыеп, үзе иҗат иткән «Яшәү матур бу җирдә» дип исемләнгән җырына клип төшерергә планлаштыра. Ә менә аның «Син минем янымда» клибында төшкән кызның исеме Регина икән, һәм ул фигуралы шоу буенча спорт мастеры. Ә хәзер инде хит-парадтагы җырына күчик. Әллә инде сине җаныкаем, башка берни сүзе дә белмисең. Күземә туры карыйсың да, яратам сине дисең. Яратма син мине, яратма, яратма син мине, әйюләр. Син тагын бер гашыйк булырсың, мине сөюең үтәр. Яратма син мине, яратма, яратма син мине, әйюләр. Син тагын бер гашыйк булырсың, мине сөюең үтәр. Менә мин бит сине яратмыйм, яратмыйм мин сине, әй җаным. Әйткәнне дә син ишетмисең, ничек аңлатыйм тагын. Яратма син мине, яратма, яратма син мине, әйюләр. Син тагын бер гашыйк булырсың, мине сөюең үтәр. Яратма син мине, яратма, яратма син мине, әйюләр. Син тагын бер гашыйк булырсың, мине сөюең үтәр.
Рафина Гыниуллина һәм Фәрит Фәйзрахмановның дуэты бу атнада хит парадның 4-нче позициясенә менеп җитте. Җырларын тыңлаганчы Рафинаның туганнарын һәм клипларын санап чыгый. Гыниуллиналар барлыгы гаиләдә 5 кыз һәм аның 5 клибы бар. Шуларның берсендә Шаян Кышык дигәнендә аның 3 сеңлесен дә күреп була. Ә киләчәктә Рафина бүтән гаиләсен туплап, үз тормышы, язмышы турында клип төшермәкче. Клипның премьерасын сез әлбәттә музыкаль койма хит парадында күрә алырсыз. Әлегә без инде таныш клипны карап торып белән чикләник. Карлык ашлар сөенәдер, очырганда балаларын. Белмим нигә әрни бүген, балшык якан яраларым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Қарап тұрам язылар сайын, қарлығашылы ұяларға. Сағышларым уйылғандыр, ялғыз яшәр қияларға. Күтмә мине башқа, күтмә алсу таңда. Ияләшмәм бұлыға, мин ирекілі аңла. Күтмә мине башқа, күтмә алсу таңда. Ияләшмәм бұлыға, мин ирекілі аңла. Тиздән хит парадта премьера Вәсилә Фәттахованың ресторан җырына төшерелгән клибы күрсәтеләчәк. Анда сез шләпәле шигән егете образында Фәттахованың ирен, ә өстәл астында чәй эчеп утыручы ханым ролендә апасын күрә алачаксыз. Ә хәзерге вакытта хит парадта әйләнүче клибында аның бер генә туганы да, дусты да төшмәгән. Гомумән, бу клипта кемнәр төшереләсен Вәсилә үзе дә белмәгән. Режиссер, операторлар бу клибында танылган шәхесләрне төшереп, аңа сюрприз ясаганнар. Әйдәгез, әлеге таныш йөзләрне тагын бер тапкыр карап китик. Бик кадерле генә гомереңә, бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедә икебез, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тәгазиз, бик тәгазиз, бик кадерле генә кемгәдә. Гомер бит ул бик тәгазиз, бик тәгазиз, бик кадерле генә кемгәдә. Бик кадерле генә гомереңдә, үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәү генә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедә икебез, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тәгазиз, бик тәгазиз, бик кадерле генә кемгәдә. Гомер бит ул бик тәгазиз, бик тәгазиз, бик кадерле генә кемгәдә. Зәйнәп ханым Фәрхетдинова исә клипларында бары тик профессионалларны төшерү ягында. Аның клипларында сез Уфа драма театры, Кәрим Тинчурин театры артистларын очрата аласыз. Тик шулай да бер искәрмә бар. 96-97 елларда әле DVD түгел, ә VHS кассетасына яздырылган бер истәлекле клип бар. Анда Зәйнәп ханым һәм Зөфәр әфәнденең әти-әнисе төшерелгән. Кызганыч, бу истәлекле клипны без сезгә бүген күрсәтә алмыйбыз. Шуңа күрә әйдәгез Зәйнәп Фәрхетдинованың
хит-парадтағы жырын тыңлайық. Күптен күтәйдім сені күптен, көп йылларға енді уралып, күңелімнің шешке атқан язы жәйләрінде сені бит булмады. Түннәр бойы йоқлый алмағанда, яннарымда сен бит булмадың. Неге келдің алтын күзлер жеткәч, өз юлыңнан әлі қумадың. Түннәр бойы йоқлый алмағанда, яннарымда сен бит булмадың. Неге келдің алтын күзлер жеткәч, өз юлыңнан әлі қумадың. Хит-парадның лидер жыршысы исемен атағаншы, сіздің иқтибарға кішкене генә афиша. 28 март күні Уникс концертлар залында Фирдус Тимаев, Нурлат Мишәрі өзінің сольный концерт программасын күрсәтәчәк. 30 март күні исә Ландыш Нигъмәтҗанова белән Мөнир Рахмаев әпипә шоу программасын тәкъдим итәләр. 6 апрель күні сезне шулай ук Уникс концертлар залында иң яхшы дуэтлар концерты көтә. Ә инде 14 апрель күні бүтін татар эстрадасы бергә җыелып, Татар җыры фестиваленә Мәскәүгә юл тотачак. Инде лидер җырчының исемен атыйк. Ул Ландыш Нигъмәтҗанова. Нигъмәтҗанованың кайсы клибында нинди туганы төшкәнен истә калдыру бик җиңел. Әткәй куллары дигәнендә әтисен, әни кадере дигәнендә әнисен күрә аласыз. Ә менә егет яисә ир дигән кешесен Ландыш 1000 кат йозак астында яшерә. Шуңа күрә кайчанда булса, аны клипларында күрербез дип уйламагыз да. Беренче урын. Яратулар булмый вакытлыча, шын мәхәббәт була бер генә. Синең хисләр булган вакытлыча, онта алмыйм сине мин генә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Беләсезме, бик теләсәгез, сез дә танылган йолдызларның клипларында катнаша аласыз. Моның өчен бары тик әледән-әле оештырылып торучы кастингларны күзәтеп барырга кирәк, бирелгән рольне җиренә җиткереп уйнарга, һәм шуның белән шул, сезне бөтен кеше телевизион экраннар аша күзәтә алачак. Әлеге перспектива хакында уйланып карагыз. Ә мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.